Октаныш технология техникумында жиңу диктанты быйыл гадәти форматтан тыш чын мәгънәсендә буыннар очрашуына әверелде. Студентлар өчен бу көнне партадашлар да гади түгел. Алар белән янәшә район җитәкчелеге һәм илебезнең бүгенге сакчылары урын алды. Районның мәйданчыгы бездә, диктант язуның үзебездә. Без инде шуңа чакырдык. Хөрмәтле кунакларыбызны, үзебезнең элекке уку йортын тамамлаган Афган, Чечня сугышы махсус операция ветераннарын, үзебезнең махсус хәрби операциядә батырларча халык булган егетләрнең әтиләрен, алар бик теләп риза булдылар, килделәр. Без аларга бик рәхмәтлебез. Район башлыгы Ленар Зарипов өчен бу акция тарихи дөреслекне саклауның мөһим бер өлеше. Ул яшьләр белән бергә сорауларга җавап эзләп, бөек җиңү битләрен барлады. Бу инде Бердәм Россия партиясе тарафынан оештырылган акция булып тора. Bundan da bu vade genelleştirdi. Cumhuriyet'ten bilinen Rusya'nın tarihimizde bizim büyük vatan savaşları, bütün savaşlarda yumuşu halkının dürüstlüğün ispat edilen çağrılarının birisi olub tора. Риваз Рәхмәтуллин мондый чарада тәүге тапкыр катнашам. Сугыш кырында батырлык үрнәге күрсәткән якташыбыз өчен тарих бары тик китап битләрендәге вакыйгалар гына түгел, ватанга тугрылык үрнәге дә. Мәктәптә шул историяны ярату истә калган. Акциядә катнашкан Әнәс ага Гомәров өчен дә әлеге чара зур мәгънәгә ия. Хисләр белән килдем, бу инде күпчелек не турында патриотический тәрбия турында бу вопрос. Менә яшьләргә бу белергә кирәк. Яшьләр өйрәнсен шушы тема буенча инде. Без инде үзебез белгәнчә ответлар яздык инде. Булдырганча, аңлаганча. Кирәк моның ишәдерәк кенә башын эшләтү ул беркемгә дә мишәйт итми. Шуның өчен минем теләк шул, киләчәктә шушының ише оештырулар булсын ие. Диктант тәмамланса да, фикер алышулар аудиториядә әле озак дәвам итте. Октанышлылар үз тарихын белүләрен һәм геройлары белән горурлануларын тагын бер кат эш белән испатлады. Регина Салахова, Октаныш телевидениесе.